Исәнмез, хәерле дуслар, хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз. Шушы YouTube каналындагы бик менә Айнурыбызны хөрмәт итеп, бик нык яратып, аның сәнгатен хөрмәт итеп, бик матур сүзләр язасыз. Менә шулар өчен сезгә зур итеп рәхмәт. Анда инде тыныч кына укып булмай. Әле инде менә 1 ел үтеп китте. Елда ай булды бит инде. Шуңа менә инде күптән сезгә рәхмәт әйтербез дип торадыр шу канал аша. Безнең инде йөрәгебез пәк тынычланмаенча, ул тынычланмый, гомер буена барачак. Гомер буе барачак. Без рәхмәтләребезне укыйбыз инде менә шушы матур язган сүзләрегез белән безне тынычландырасыз. Безгә яшәргә яңадан дәрт бирәсез, көч бирәсез безгә. Бик зур рәхмәт сезгә шуның өчен. Югалту бик зур әлбәттә, әмма менә шушы сезнең шушы язылган матур сүзләрегез аркасында без бүгенге көндә яшәргә тырышып ятабыз. Инде Айнурга килгәндә безгә бик күп сораулар бирәләр, язалар сорап, нишләп, нәрсә булды аның белән дип. Әлбәттә, бу алама менә шушы ковид чиры аркасында килеп чыккан хәл бу. Чынлап та теге кайберсе яза, нишләп Айнур алай иртә китте, нигә алып калынмадыгыз дигән сораулар да бар. Менә кешенең язмышы, үлем язмыш, аны берничек тә алып калып булмый. Әгәр язылган икән шулай, ул вакытта бик авыр вакыт иде. Бернинди скорый килмәй, үзебездә инде нык авыргач, нык ширләгәч, без инде үзебезнең Савминовский больницага барып, шунда гына безне салдылар. Анда инде без бик авыр хәлдә, искиткеч авыр хәлдә яттык. Бу пик вакыты. Инде Айнур белән Илшат без олылыбыз, безне инде монда жүгереп йөрделәр инде ул вакытта, безне ашарларга әзерләп, безне инде нык карадылар. Без кем уйлады менә шулай ширләр дип. Менә шул вакытта инде Илшат олы малаебыз скорыйлар чакырып караган, урамнарга чыгып эзләп караган скорый. Айнурның 41 температурасы белән баш миенә кан сугып, безгә инде менә үзебезнең белгән, үзебезнең якын профессорларыбыз инде, врачлар әйттеләр инде. Алар Айнурны бик нык беләләр. Айнурның баш миенә кан сауган, ул аңларлык хәлдә булмаган. Баш миенә кан сугып, шунда төзәлмәй үлеп киткән инде, мәрхүм булган. Менә инде ул язмыш язалар, кайберсе язалар. Безнең өчен бик ул авыр хәл, конечно. Кайберсе язган, берәү генә язган наркотик белән үлмәдем икән дип. Аны котышадыр ул наркотик дисәң. Әни нишләп шушыны тыела алмыйлар микән дип менә кайбер дусларым юк инде, наркоманнар юк аның дуслар арасында. Булай ишетеп күреп, не шуны ташый алмыйлар микән дип менә куркадыр ул. Ул наркотик кулланган кеше бу кадәр дәрәҗәгә, бу кадәр талантка ия була алмай. Менә аннан сораулар бар анда. Менә нишләп Айнурның бер исеме дә юк дип. Чынлап та бездә инде ул безнең дә музыкантлар бит ул икенче урында баралар инде. Гомер буе шулай. Ярчылар беренче урында 2-3 җырлады дисә, аңа 1 ярты ел, 1 ел эшләде дисә, аңа звание бирәләр. Баянчылардан тора, музыкантлардан тора. Ул бик көчле аранжировщик, ул бик көчле музыкант, бүтән инструментта уйный ул. Аңа инде инструмент торасың, аңа джаз, рок, поп музыка, блюз, халык музыкасы, классика, аңа барысы да бер тигез. Аңа бүгеннән нинди генә музыканы әйтмә, ул уйный торган. Шуннан бик көчле аранжировщик ул, бүтән Мәскәүләр аңардан эшләтте, Петербурглардан аңардан эшләттеләр, бүтән Татарстан җырчылары, үзебезнең җырчылар, көчле җырчыларга ул Айнур ясады аранжировкаларны. Менә шушы бүтән шушы җырчының язып биргән, ул бүтән нотада гади генә җырлар. Шуны аранжировканы шеген бик матур итеп эшләгән. Аңа бик вокаллар кертә, бүтән инструментларны кертә. Гомумән аның әйтәм бит 80% җырчының шушы аранжировкалар, это фундамент дип атала, шушы күтәрә. Ул бер вакытта теге исемгә кызыкмады, әмма дә инде аның исеме белән безнең Башкортстанның халык артисты исеме тиңдәй чагыштыра торган әйбер түгел. Чөнки Айнур 13 яшендә 11 яшендә 3 тапкыр бүтән Союз, ул вакытта Союз вакыты бит, Советлар Союз вакыты, бүтән Союз конкурсында 3 тапкыр ул алды беренче урынны. Беренче урын лауреат булды бүтән Союзда. Шуннан керсен 13 яшендә барды Швейцарияга, Кубок мирга барды, бүтән дөнья кубогына. Анда инде катнашалар
17 яшьтан 37 яшькә чаклы музыкантлар, ә бу инде шул бәләкәй малай, олы Юпитер баяны белән барып шунда 7нче музыкант, җир шарында 7нче музыкант исемен алды. Менә бу исемне инде беренче тә чагыштырырлык түгел. Ул шуңа да әйтә торган, кирәкми әти, кирәкми. Минем исемем җиткән дип кенә куя торган инде. Менә ул Идрис Газиев нәрсә. менә Идрис Газиев безнең атаклы яшәү җирендә Россиянең халык атказан артисты Идрис Газиев әйтә. Менә ди Айнур кешеләр ди 70 яшькә җитте мондый дәрәҗәгә ия була алмайлар ди. Айнур ди 37 яшендә бөтен дөнья күләмендәге 7нче музыкант исеменә лаек булды ди. Һәм тагы да инде ул Россиянең алтын китабына кертелде, 20-21 гасыр алтын китабына. Шуннан керсен министр образованиянең Мәскәүдән мактау грамотасы белән бүләкләнде. Шуннан яңа исемнәр, шуннан Башкортстанның алтын китабына кертелде. Инде аның исемнәрен шутлап бетерлек түгел инде. Ул андагы дипломнар, ул институтта укганда, мәктәптә укганда, 8нче класста укганда, аның укытучысы бик көчле укытучы Николай Иванович Махней укытты. Безнең бик зур бәхетебез аңардан булды инде. Ул Айнур белән. Чөнки музыкантка яхшы укытучы кирәк, яхшы музыкантка, яхшы укытучыга яхшы музыкант кирәк. Алар икесе шул кадәр бер учтагы күк туры килделәр. Аны инде Айнур минем икенче әтием дип йөртте. Без аны үзебез дә шулай идек әйбит. Итәгенә тотынып йөридер бәләкәйдән үк инде. Беренче класстан бирле ул Николай Иванович Махнейда укыды инде. Менә Айнур турында күпме генә сөйләсәң дә, сәгатьләр буе сөйләп утырырга мөмкин булыр. Әмма вакытында кыскарып бара, бәлки безнең менә Акчарла газетында чыкты. Аның әгәр дә кемнәреңне беләсе килсә, укыгыз. Аның турында бик күп язылган мәгълүмат менә монда. Менә шуның язучыларга, Габделфат Сафинга, Рәхмәт. Бик зур рәхмәт безне белдерәбез. Менә укырсыз, монда бик матур итеп язылган. Шуңа инде без инде шушы менә YouTube каналын карап баручыларга, безгә матур шундый теләкләр теләгән кешеләргә Айнурны искә алган өчен. Бүгенге безнең менә эфирга чыгуыбызның сәбәбе дә шул. Безнең подписчикларыбызга барсына яңадан рәхмәтләребезне әйтәбез. Менә безне шулай карарсыз дип уйлыйбыз. Шулай бит Халид. Без әле чыкканнарбыз тагы да эфирга. Менә сез үзегезнең сорауларыгызны бирегез, һәм бөтен сәнгать турында ничек без җавап бирәбез. Бәлки безнең шундый матур бәйләнешләр булыр безнең. Шуңа зур артистларыбыз турында да без әйтергә мөмкин, сөйләргә кызыксынган артистларыбыз белән үзебезнең Башкортстандагы. Шуңа бергә бәйләнешеп, бергә аралашып, матур иттереп бергә яшәргә Алла бирсә, барыгызга да исәнлек, тазалык. Менә бик күп сораулар бирәләр. Кем эшли, кем чыгара менә шушы сезнең тапшырларын дип. Безнең инде бик зур олы рәхмәтебез үзебезнең туганыбыз кебек инде, улыбыз кебек күргән Рөстәм. Айнурның якын дусты. Рөстәм, сиңа бик зур рәхмәт. Чынлап та менә Лилия әйтеп үтте бит. Шайдуллин Рөстәм киләсе очрашуда ул үзе булачак, үзе сөйләячәк сезгә, ул бик матур иттереп аны карарсыз. Инде безнең инде олугыбызның Илшатның концертларын, аның бик күп җырлар язган, шуның концертларында куячак Алла бирсә, аны да карарсыз. Һәм сездән шундый җылы, матур теләкләр ишетәсебез килә. Хөрмәтле дуслар, без сезне бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез. Исән, сау, таза булыгыз.